Нәq бүген 2 ноябрь көнне Илеш районының Югары Яркей авылының иң сылу кызларының берсе Айсылу Илдус кызы Муслухова һәм Тилекей авылының иң асыл егете Динар Зөлфәт улы Даянов гомерлеккә вәгъдәләр бирешеп, чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә учагын тергезеп җибәрделәр. Шул уңайдан без аларның ата-аналары, якын туганнары, яшьләрне гомерләренең иң истәлекле мизгеле белән чын күңелдән котларга ашыгабыз. Хөрмәтле яшьләр, сезне бүгенге изге матур бәйрәмегез, туй тантанагыз белән ихластан тәбрик итәбез. Безнең кадерләребез, сез бүгеннән бердәм, икегез бер фикер кешеләре, сез бердән бер гаилә. Сезнең тормыш бары сезнең қолда, сезнең язмыш бары сезнең юлда. Гел янәшә бер уйда, бер теләктә, бер нияттә булсагыз, яшәүе һичшиксез күңеллерәк булыр. Бүгенгедәй бик күп алтын көзләр, салкын кышлар, ямьле язлар, гөл чәчәкле җәйләр сезне изге теләкләр теләп көтеп торсын. Пар канатлар булып яшәгез сез. Гомер үрләрен бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып үтегез. Тигезлектә усын гомер юлларыгызга язмыш ачысы кагылмасын. Хәүф-хәтәрдән сезне саклап, фәрештәләр сезгә һәр вакытта канат җәйсен. Күңел түрләрегез һәр вакытта аяз булсын. Туар көннәрегез шатлык, куанычлар, тазалык, саулык, тик бәхет кенә алып килсен. Сезгә хәерле озын гомерләр, кырыштай нык сәламәтлек, татулыкта, тигезлектә, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, бүгенге хисләрегезне гомерлеккә саклап, үзегезнең дәвамыгыз итеп, сау-сәламәт, игелекле, иманлы, михрибанлы, шәфкатьле балалар үстергә сезгә Ходай насыйп итсен. Сабыр, түзем булыгыз, сөюгезгә, өметегезгә ышаныгыз, бер-берегезнең күңеленә, сизгерлегенә таяныгыз һәм әлбәттә онытмагыз, яныгызда сезгә һаман ярдәм кулы сузарга әзер әти-әниләрегез, мөмкин кадәр булышырлык туганнарыгыз, дусларыгыз барын истә тотыгыз. Бердәмлектә, татулыкта, бәхеттә яшәгез. Динар Айсылу. Юлдаш булсын сезгә ак шарлаклар, юлдаш булсын сезгә ак чәчәк. Ак чәчәкләр кебек матур булсын сезнең тормыш, сезнең киләчәк. Яшьлек мәхәббәте мәңге булсын, гел бер булсын барыр юлыгыз, ак бәхетләр генә яуып торсын, котлы булсын яшьлек туегыз. Иң изге теләкләр белән әти-әниләрегез, барча туганнарыгыз. Хөрмәтле яшьләр, Динар Айсылу, гомерегезнең иң бәхетле бәйрәме котлы булсын. Бар дөньяны шатландырып, шаккатырып, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, сандугачлардай сайрашып кына, берсеннән берсе матур, акыллы балалар үстереп, бәхетле, үрнәкле гаилә булып яшәгез. Якыннарыгызның җыр бүләген кабул итеп алыгыз. Бүгін бізде гірлеп туй бара, матур үстәләр кырылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар.
Yollarında gel bulsan ak yollar Şunday maturlar ikisi de aşıklar Göz değmesin bari menge birge bulsunlar